Сине берәрсе күрдеме? Юк. Мине дә. Сине күрмәде. Ярар, әйдә, тизрәк. Син ни генә дисәң дә, Беньямин, Гайсәне мин Алла җибәргән дип уйлыйм. Ул мөгъҗизалар күрсәткән өченме? Алар фокус кына булса. Әйе, аңлатып бир безгә. Яил, моны аңлатып торырга да кирәк түгел. Мөгъҗизаны бер Алла гына эшли ала. Сукырлар күрә башлый. Шундыйракмы? Әйе. Ышанмыйм мин ул мөгъҗизаларга. Ә мин ышанам. Сара, син нишисең монда? Ишәккә ашарга салырга онытканмын. Гайса турында сөйләшкәнегезне ишеткәч, мине дә тыңлыйсым килде. Гайса турында нәрсә беләсең инде син? Күп беләм. Әбием аның әнисен белә. Гайса турында ул миңа бик күп сөйләде. Аның ничек тууы турында. Бу искиткеч хәлләр. Мәрьям Насырада яшәгән гап-гади бер кыз булган. Йосыфка кияүгә чыгарга җыенып йөргән чагы булган. Аның янына Алла Җибраил фәрештәне җибәргән. Курыкма, Мәрьям, Аллаһы сиңа мәрхәмәт күрсәтте. Авырга узарсың һәм ир бала табарсың. Аңа Гайса дигән исем кушарсың. Ничек шулай була ала? Мин бит әле кыз бала. Сиңа изге рух иңәр һәм Аллаһы Тәгаләнең кодрәте төшәр. Шуңа күрә ул бала изге булыр һәм Алла улы дип аталар. Мәрьям фәрештәдән курыкты микән? Әгәр фәрештә минем белән сөйләшсә, мин дә куркыр идем. Шуннан ни булган? Насара халкы, тыңлагыз. Август Кайсар Һәр кеше үзе туган шәһәргә килеп язылырга дигән закон чыгарыла. бар кешеләрне Исемлеккә теркәлергә. теркәргә дигән буйрык бирелде. Һәр кеше Йосыф та Мәрьямне алып, үзе туган Вифлеемга китә. Алар Вифлеемга килеп җиткәндә, шәһәр халык белән тулган була. Кунарга урын эзли башлыйлар. Бер җирдә дә бүлмә булмый. Аларга мал абзарында тукталырга туры килә. Мондагы кебекме? Әйе, шушының ише. Нәкъ шул төндә Гайса туа. Ерак түгел тауда көтүчеләр була. Алар анда көтүләрен саклый. Шунда кинәт фәрештә пәйда була. Бүген Давыд шәһәрендә коткаручы туды. Ул Мәсих, Раббы. Көтүчеләр шундук баланы күрергә дип китәләр. Күз алдына китерегез. Ә ул утлыкта ята. Әнә мин ишәккә пишән салдым бит. Шундый утлыкта. Мәрьям белән Йосыф Гайсәне Иерусалимдагы Алла йортына алып киләләр. Анда аларга гомере буена Алланы яраткан Шимон очрый. Хәзер инде Раббым биргән вәгъдәң буенча кулыңны иминлек белән җибәрәсең. Алла Шимонга Гайсәне күрмичә үлмәсең дип вәгъдә иткән була. Инде менә коткаручыны күрдем. Аны Алла үзе сайлаган. Имин булыгыз, балалар. Алла кечкенә Гайсәне үсеп җиткәч, һәр кешенең уйлаган, сөйләгән, эшләгән әшәке эшләрен кичерү өчен сайлаган була. Алла мондай эшләрне гөнаһ дип атый.